күрә бер тәртипләшү булды. Менә 2000 нче еллардан соң инде дини мирасыбызны үткәрү һәм шушы дини мирасыбызга таянып, китаплар язу, дәреслекләр кертү, методик яктан дөрес иттереп фәннәрне укыту. Бу хәзерге көндә чыккан дини мәсьәләләр, алар, әлбәттә, булганнар алдарак та. Менә безнең татар галимнәребез бу мәсьәләләрне шулай ук өйрәнгәннәр. Үзебезнең эшебезне башлап җибәрәбез. Билгеле булганча, безнең инде ул беренче генә Җыелу түгел, сезне инде без һәр ел саен, иншалла, җыячакбыз. Чөнки безнең өчен, бөтен мөселманнар өчен, Диния нәзарәте өчен, шулай ук Россия ислам университеты өчен дә мәчетләр каршындагы курслар бик мөһим. Чөнки менә билгеле булганча, безнең 30 меңгә якын мөселманнар, балалар, өлкәннәр булсын, алар Менә мәчетләр каршындагы курслар аша ислам хакында беренчел гыйлем алалар. Шуңа күрә сездән тора, беренче мәртәбә балаларыбыз безнең намазга ничек баса, алар аны мәзһәб буенча укыйлармы, сез аларны ничек өйрәтәсез, өлкәннәрне шулай сез ничек өйрәтәсез, чөнки өлкәннәр өйләренә кайткач үзләренең балаларын, оныкларын өйрәтәләр. Без шуңа күрә дә менә сезнең белән эшләү, бергәләп эшләү бик мөһим икәнлеген таныйбыз һәм шуңа күрә дә инде ел саен сезне бирегә җыеп, менә сезнең фикерне ишетеп, сезнең алда менә быел без аны халыкара итеп уздырабыз инде, иншалла. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушыларын күрергә насыйп итсен, кайчан чын бөтен халкыбыз дин тәртипләрен белеп, аңлап, алга таба барсын иде, я Раббым. Һәм ничек Рафик хәзрәтебез әйткән иде, чын бөтен мәсьәләләр кайчан безнең мәчетләребезгә сезгә каршы килеп, менә апа, менә абый син дөрес укытмыйсың, менә болай укытырга кирәк, тегеләй укытырга кирәк дип, ул җәмәгател мөслимин, менә нужно читать по сунне дип һәм башка, Аллага шөкер, һәрбер мазхаб ул сөннәткә нигезләнгән. Һәрбер мәзһәб ул сөннәткә нигезләнеп алга таба бара һәм безнең якта шушы Хәнәфи, Әбу Хәнифә, Әгъзам мәзһәблары таралган икән, без шунарга нигезләнеп укытырга тиешбез, җәмәгател мөслимин. Октябрьдән бөтенегез уку елын башлыйсыз, Аллаһ Тәгалә шушы уку елында унышларын, бәрәкәтләрен бирсен һәм шушы теләкләр белән, шушы теләкләрне дә әйтергә безнең хәзрәтебез, мөфтиебез Камил хәзрәтебез кушкан иде. Аллаһ Тәгалә сезгә эшләрегездә унышларын, сабырлык, түземлекләрен, бәхет-бәрәкәтләрен, унышларын бирсен иде, я Раббым.